Август кеше мөбарәк булсын. Эфирда Саба укымнары телевидениесе һәм Атна информацион программасының бу атнадагы чыгарылышын тәкъдим итәбез. Студияда яңалыклар белән сезне мин Гөлназ Гатауллина һәм минем коллегаларым таныштыра. Кыскача кайберләре турында. 8 августта Саба ТСРга 100 ел флагын каршы алды. Кызыл Мише авылы яңа күперле булды. Яшьләрнең киләчәккә планнары зурдан. Сабада яшьләр катнашында зур форум узды. Бу һәм башка яңалыклар турында сезгә алдагы минутларда тулырак сөйләрбез. ТСР төзелүнең 100 еллыгы әләме 8 августта Саба районына килеп җитте. Тарихи вакыйга төзүчеләр һәм физкультурачыларның һөнәри бәйрәмнәре белән туры килде. Шулай ук бу көнне мәктәпкә җыенырга булыш хәйрия акциясе да үтте. Тулырак алдагы хәбәребездә. 8 август иртәсе 90 еллык юбилейын каршылаган көннәрдә районыбыз тормышында олы вакыйга ТСР төзелүгә 100 ел әләмен каршы алу белән сугарылды. Россиянең 8 округында булып әләм эстафетасы республика районнарында дәвам итә. Саба чигендә исә әләм йөртүчеләрне милләтебезгә хас кунакчыллык белән кабул иттеләр. 8 август физкультурачылар көнендә безнең шушы флагыбыз, республикабызның 100 еллыгы флагы үзебезнең районда кабул итүебезгә егетләр сезне флагны саклаучыларны, флагны без бик шатбыз күрергә. ТСР әләме эстафетасын кабул итү районда матур бәйрәм чаралары белән үрелде. Ямлы Саба яр буенда аны Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов каршы алды һәм районыбыз туграсын әләмгә такты. Без бәхетле бу республикада булуыбыз һәм инде бөтен җирдә ул күп әйбер тора җитәкчелектә. Безнең республикабызда елдан-ел яңа уңышлар, яңа бөтен нинди хыяллар бар, бөтенесе дә тормышка ашып бара. Киләчәктә шулай була күрсен. Рәис Миннеханов алга таба ТСР оешуга 100 ел тулу уңаеннан Татарстан Республикасы Президенты указы белән булдырылган ТСР төзелүгә 100 ел истәлек билгесе белән күп еллык намуслы хезмәт куйган берничә райондашыбызны бүләкләде. Ямлы Саба яр буенда ТСРга 100 ел әләмен каршы алу тантанасы уңаеннан оештырылган чараларның берсе Татарстанда Республика Президенты тарафыннан игълан ителгән мәктәпкә җыенырга булыш акциясе булды. Биредә яңа уку елында белем алачак 74 районыбыз укучысы тантаналы шартларда бүләкләр алды. Хәйрия акциясе 14 елын оештырыла һәм ул аз кремле гаиләләрдә тәрбияләнүче укучы балаларга мәктәп кирәк-яраклары белән тәэмин итү бурычын куя. Сумкаларны 1нче сыйныфка укырга барачак 20 балага район башлыгы Рәис Миннеханов тапшырды. Бүләк алырга кечкенә Айгиздә килгән. Быел ул 1нче сыйныфка укырга керәчәк. Әнисе Тәнзилә ханым да ярдәм алуларына шат. Без шундый матур бәйрәмгә чакырганнар өчен җитәкчеләргә һәм барлык оешма хезмәткәрләренә рәхмәтебезне әйткәнбез килә. Безнең балаларыбызга бу ярдәм кирәкле булды. Әз булса да мәктәпкә ярдәм кылып булды безгә. Кияроглылар гаиләсендә исә икенче балалары мәктәпкә бара. Илзәр бары бишле билгеләренә генә укырга сүз бирә. Без мәктәпкә әзерлек акциясенә эләгүебез белән бик шатбыз. Минем уже икенче балам бара бу гимназиягә. Гимназия шундый ярдәм күрсәтүләре белән хөкүмәтләргә, җитәкчеләргә, барлык бүләкне әзерләүчеләргә бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Безгә бик ярдәм итте бу акция, чөнки ике баланы да әзерләү безнең җилкәләргә калгач, барыбер дәгән әзерлек, ярдәм сизелә. Дәринә белән Динә Килдебәк урта мәктәп укучылары. Алар 3нче сыйныфка барачаклар. Һәр кайсының яраткан фәне бар һәм бу көнне алар да бүләкле булды. Без быел 3нче класска барабыз. Безгә бүген бүләкләр бирәләр. Бүләк биргәннәр өчен бик зур рәхмәт. Мәктәпкә җыенырга булыш акциясе елдан-ел киң кулаш ала. Аңа җәлеп ителүче иганәчеләр сафы да арта. Әлеге акциядә дә район үзәгендә үз эшләрен җәелдергән күп кенә эшмәкәрләр, оешма җитәкчеләре дә бик теләп катнаша. Быел да төрле сыйныфларда белем алачак балаларның алдагы уку елына әзерлегенә алар өлеш кертте. Ел сайын безнең Тателеком акционерлык җәмгыяте шушы акциядә катнаша. Ел сайын без 6 балага сумкалар бирәбез. Без инде балаларга уңышлар телибез. Укуларында киләчәктә инде шулай бишегә генә укып, әти-әниләрнең уңышларына сөенеп, бәйрәм белән котлыйсы килә. Менә быелгы елда шушы мероприятиедә үзебездә эшләп торучы хезмәткәребезнең баласы шушы программа нигезендә бүген тантаналы мероприятиедә билгеләнеп китәчәк. Бездән бик шат шушы мероприятиедә катнашырга.
Шулай ук тилекләр инде итәсе килә, саулык сәламәтлек телисе килә. Гаиләләрендә бөтен исемлеген тырышып укысыннар, әтиәннәрен сүзләрен тыңласыннар. Минем уйлавымча, мондый чаралар бик кирәк. Мондый хәйрия чараларында үзләреннән өлеш кертеп ярдәм кулы сузучылар, изге эш башкаручылар. Яңа уку елында мәктәп бусагасын тәүге тапкыр 481 бала атлап керәчәк. Быел 8 август төзүчеләрнең һөнәри бәйрәме буларак та билгеләп үтелде. ТСР-га 100 ел әләмен каршы алган көндә бу икеләтә бәйрәм булды. Сәхнә түренә төзелеш өлкәсендә фидакар хезмәт куючыларны да чакырып хөрмәтләделәр. Ел саен район күләмендә төрле программалар нигезендә яңа объектлар сафка баса. Күп күләмдә ремонт төкләндерү эшләре дә башкарыла. Эш хисапсыз, район икътисадын ныгытуда төзелешнең роле зур. Һәм бу хакта район башлыгы да билгеләп үтте. Шәмәрдән авылында спорт җиһазлары, җылылык котеллары җитештерүче Ялкын җәмгыяте районда 8 елдан бирле эшли һәм елдан-ел үсеш кичерә. В этом году мы расширили свое производство, увеличили производственные площади, закупили новое оборудование, приобрели немецкий лазер. И сейчас можем перерабатывать, обрабатывать металл почти в 3-4 раза быстрее и с лучшим качеством. Евроакцент Соба җәмгыяте 13 ел инде районны чистарту корылмалары белән тәэмин итә һәм динамик үсештә эшләүче компания булып санала. Хочется поздравить в этот день всех строителей, которые помогают нам, которые работают вместе с нами. Добрые, светлые люди. Все собрались на шикарный праздник. Большое спасибо. В каких объектах вы работали в этом году? Это промпарк Соба, Татнефтепереработка, Ульяновская конфетная фабрика. Ну, огромное количество объектов. Везде работаем, везде стараемся, везде помогаем. В индустриальном парке еще вы не начали свое строительство? Закончили. Уже закончили? Закончили и начинаем строить новые корпуса для собственного производства. Куда еще не переедете? Я думаю, в этом году начнем, и в 2021 году мы уже окончательно переедем. Тантанада Соба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов төзелеш өлкәсендә күп еллык нәтиҗәле хезмәтләре, районыбызда социаль, сәнәгать, авыл хуҗалыгы объектлары, торак төзелешенә зур өлеш керткән алдынгыларны мактау грамотлары һәм рәхмәт хатлары белән бүләкләде. Тантана ахырында Рәис Миннеханов ТСР-га 100 ел әләмен төзүчелек тармагында 2019-20 ел эш нәтиҗәләре буенча югары эш күрсәткечләренә ирешкән ПМК %59 җәмгыяте менеджеры Айнур Шафиковка тапшырды, аның кулыннан әләмне чаңгы буенча спорт мастеры Руслан Миннегулов кабул итеп алды. Һәм әләм ямьле Соба яры буйлап Соба паркына юл тотты. Анда барганда әләм ветеран спортчы Әмин Миннегулов, Алим спорт мәктәбе тренеры Марат Гарипов, самбо буенча тренер Наталья Кирсановалар кулына күчте. Соба паркында исә аны көрәш буенча тренер Илдар Ермолаев каршы алды. Алим стадионында әләм көрәш буенча дөнья чемпионы Инсаф Габдрахманов, мөмкинлекләре чикле спортчылар арасында стөл теннисы буенча зур җиңүләргә ирешкән Ләйсән Зарипова, Раил Галиякбаровлар кулында йөреп килде һәм физкультурачылар көненә багышланган чарага старт бирде. Һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтәргә җыелган спорт өлкәсендә эшләүчеләрне район башлыгы Рәис Миннеханов тәбрикләп, мөһим вакыйга белән бәйле изге теләкләрен дә юллады. ТСР-га 100 ел истәлек билгесе белән районда спортны үстерүгә зур өлеш кертүчеләрне бүләкләде. Көрәшчеләр Инсаф Габдрахманов белән Донис Закиров район башлыгыннан спорт остасы таныклыгын кабул итеп алдылар. Шулай ук шушы тармакта эшләүчеләрне тәбрикләп үттеләр. Раил Галиякбаров турында бүген илебездә дә беләләр. Ул өстәл теннисы белән ныклап шөгыльләнә, төрле дәрәҗәдәге ярышларда җиңүләр яулый. Бүгенге бәйрәмнең исә ул зур кунагы. Рәхмәт шәһәранга, руководствоға. Бу бәйрәм елда үтә, елда киләбез, карыйбыз, бик күңелле үтә. Настроениелар бик шат. Пандемия аркасында бүтән турнирлар, соревнованиялар тукталды, күчерелде. Без барыбер, безнең барыбер тренировкалар бара, тренировать итәбез. Хәзер сентябрь аенда чемпионат России була, әзерлек шуңа бара. Әйе, пандемия чоры спортчыларыбызга да туктап торырга мәҗбүр итте. Бу вакытта күләмле ярышлар да үткәрелмәде. Хәзер исә әкренләп барысы да җайга салына. Дөрес, Роспотребнадзор таләпләрен истә тотып. Быел инде да беговая дорожкада алмыйбыз, потому что пандемия белән дип әйтгәндә, әзрәк безнең спортчылар, физкультура сөючеләргә 1-2 айга пауза алып торасы булды.
Но ага карамастан да даими үйлерде үй территорияларында шөгыльләнү дәвам итте. Инде менә хәзер безгә ачык һаваларда шөгыльләнергә ярый, төрле условияларда, спортзалларда шөгыльләнергә ярый. Ветераннарыбызны кем даими хәрәкәттә, бәйрәм вакытлары алга таба да хәрәкәттә булырга язсын, хәрәкәттә бәрәкәт. Картинг сезоны ачылды. Инде менә параллель рәвештә Аргама картодромында республика беренчелеге бара. Картинг буенча моңанчы без үткәргән 3 ярыш, аның икесе федераль округ ярышлары, берсе республика ярышы булды. Инде менә бүген шушы көннәрдә дип әйтик, 4нче ярыш үткәреп ятабыз картинг буенча. Шулай ук безнең пляжный футбол, пляжный волейбол, менә шу кырда футбол уеннары үткәрдек. Барлык үткәргән эшне инде менә шу Роспотребнадзордан алган таләпләргә нигезләнеп эшләргә тырышабыз. Безнең менә алда көннәрдә август аенда Казанда гонка героев ярышы булуы көтелә. Анда гына безнең шактый спортчыларыбыз шунда барып үзләренең көчен сынап карарга уйлыйлар. Шулай ук берничә спортчыбыз уже Россия составында выступать итә торган, Россия составында чыгыш ясый торган спортчылар сборга киттеләр. Шаңгычыларыбыз Зәйдә, Зеленодольскида сборда булып кайттылар. Алдагы сезонга барлык спорт төрләреннән дә хәрәкәт бара. Физкультурачылар көне йөгерү, гер күтәрү, отжимание, пляж волейболы, пляж футболы һәм башка спорт уеннары белән дәвам итте. Игеннәрне урып җыю авыл халкы өчен иң киерен көчер. Ул хезмәтне югары дәрәҗәдә оештыру, эш техникасына ныклы әзерлек таләп итә. Август аенда аяз көннәрнең кадеры исә тагын да арта. Җаваплылыгы шикләнгән Саба җәмгыятенең мишән хуҗалыгында урып җыю эшләренең барышы белән безнең иҗат төркеме танышып кайтты. Халыкта кырдагысы түгел, амбардагысы икмәк дип тикмәгә генә әйтелмидер. Мишән хуҗалыгы амбарларына кайткан ашлык вакытында чистартылып, складларга урнаштырылып бара. 2 семәнә, 1 фураж складын алдан ук урып җыю чорына әзерләп куйганнар. Гомумән, язгы чәчү һәм урып җыю чорында авыл кешесе алны-ялны белмичә эшли. Атна башында КЗС агрегатор чистартып, борчак семәнәсе әзерләү бара иде. Ул 1200 центнер әзерләп саклауга куелган. Механизатор Фәнит Шәйхелисламов та бу көннәрдә амбарда семәнә әзерләүдә катнаша. Хуҗалыкның төрле шунда катнашам мин. Основном кыр эшләрендә инде менә семәнә тиеп тору, ашлама, андыр табагында эшләү инде күпчелек. Фермада шушы чорышында инде күпчелек миңа әле амбарда эшләргә туры килде инде. Менә борчак, кайта борчакны сортировать итәбез. Кирәк булса тиеп җибәрәбез инде элеваторларга. Төрле чак кайта инде, башта дымлырак кайтты. Хәзер кипкән әйбәт кайта инде. Амбарга бер артлы борчак тиегән КАМАЗлар кайтып кына торды. Быел ашлыкларга килгәндә ашлыклар бик әйбәт уңган. Бүгенге көндә җаваплы шикләнгән Сабар җәмгыяте мишән басуында борчак ташыйбыз. Уңыш әйбәт чыга дип әйтергә кирәк. Көнгә шул 6-7 рейс кайтыла. Хуҗалык амбарында 4 оператор 2 сменада агрегатларның төзек эшләвен тәэмин итәләр. Бу көннәрдә биредә эшләүчеләргә ярдәмгә укучы балалар Булат Галимуллин һәм Гүзәл Садыйкова да килгән. Вакытында җыелып амбарларга кайтса, уңыш башка еллардагыдан күпкә артык булыр дигән ышаныч бар ди Мишән хуҗалыгының баш агрономы Азат Галимуллин. Безнең Мишән хуҗалыгында амбар Яңа Мишән авылында урнашкан. Анда тагы булмау сәбәпле инде без ашлыкны склад эшләренә салып торабыз да, шуннан чыгарып, суырып, семәнәгә салабыз. Хәзерге көндә безнең борчак семәнәсе суырыла, кызыйста дип әйтәбез инде. Безнең амбарда шул 4 оператор эшли, 2 сменада, иртәнге 6-дан кичке 9-га кадәр 2 сменада эшлибез инде, 2 кеше парлы. Барлыгы хәзерге вакытка безнең 17 мең центнер ашып кайтты. Гектардан уңыш чыгышы хәзергә 28 центнер дип барабыз. Әле бу ортачак уңыш чыгышы, чөнки безнең әле борчак культурасы 21 центнерны күрсәтә, шуңа күрә безнең уңыш әзрәк күренә. Иген басуында эшләр бик кызу темпта бара. 187 гектарлы борчак басуында 4 акрос, 1 дон комбайны, 5 КАМАЗ машинасы ярты көндә эшне тәмамлап та куйдылар.
Кояшлы көннең һәр минуты кадерле икәнен аңлап эш итә комбайнчылар. Саламны тураклап туфракка сибеп бару сәбәпле кылчык тузаны ире арасыннан килеп чыккан комбайн кабинасыннан җиңел хәрәкәтләр белән җиргә сикереп төшкән механизаторларның кәефе күтәренке иде. Комбайнчы Энес Бәйрәмов уңыш әйбәт чыкканда көнгә 1300-1400 центнер ашлык суктырып була ди. Уңыш әйбәт чыкканда 1300-1400 центнер суктырып була. 19 мың келі шул тирә була. 7 тонна келе кайсы булган келе. Мишан хуҗалыгында бүгенге көндә 1 гектардан уртача 32 центнер уңыш чыга. Урып җыю эшләре 40% мәйданда башкарылган. Мәсәлән, биредә көзге бодай 168 гектарда игелеп, 1 гектардан 38 центнер уңыш белән сөендергән. Борчак басуында берничә сәгатьтә эшне төгәлләгәч тә комбайнчы шоферлар тритикале басуына күчәргә җыенып калдылар. 116 гектарда үстергән тритикаледан да уңыш яхшы чыга. 1 гектарыннан 55 центнер уңыш җыела. Һәм ул нигездә фураж өчен үстерелә. Бу безнең 187 гектарлы борчак басуы таң сорты игеләнде. Бу супер элита. Уңыш чыгышы 22 центнер күрсәтә. Бу басудагысы. Бу басу хәзер безнең менә 1-2 сәгатьтән бетәчәк. Без Алла бирсә тритикалега күчеп, шуны прямо ялып, андымлалыгы 16-17 күрсәтә. Шул тритикалны Сименәгә дип алырга ниятлебез инде. Ул тоже уңыш чыгышы аның Алла бирсә 40 центнердан да ким булмас дип торабыз. Тритикале район буенча бездә генә үстерелә инде ул. Быел Алла бирсә менә Тимершыкта чәчәм дип торадыр инде аны. Шуңа күрә Сименәсен алып, шушы хуҗалыкларга таратасы була инде. Басу кырларда 2020 елны урып җыю эшләре әле яртылаш кына башкарылган. Ә җир кешеләре инде киләсе елны да планлаштыра башлады. Мәсәлән, без басып торган борчак басуында алдагы елда арыш үстереләчәк. Чөнки борчактан соң җир азотка байып калачак. Бу көннәрдә һава торышы урып җыю өчен бер дә кулай түгел. Шуңа күрә тиз арада көннәрнең аязуын, ә игенчеләргә хезмәт уңышлары юлдаш булуын телибез. Районыбызда юллар һәм күперләр салу соңгы елларда аеруча кызу темплар белән бара. Күпер төзүчеләр эшләрен тиз һәм сыйфатлы итеп башкарырга тырышалар. Кызыл Мишә авылына илтүче юлда Мишә елгасы аша салынган күпер 11 айда төзелде. Авыл халкы моңа куанып бетә алмый. Яңа күперне ачу тантанасыннан чираттагы хәбәр. Шушы көннәрдә Кызыл Мишә авылына алып бара торган юлдагы күперне ачу тантанасы булды. Аллаһу акбар. Ла илаха иллаллаһу. Аллаһу акбар. Моңа кадәрге күпер бик иске, үтеп-сүтеп йөрүчеләр өчен бик куркыныч иде. Әгәр зур машиналар күпергә керсә, аның исән-сау чыгачагына ышаныч бик аз иде ди авыл халкы. Ә яңасы юл йөрүчеләр өчен бик уңайлы, җайлы итеп төзелгән. Тимер бетоннарны Мәскәү өлкәсеннән кайтарганнар. Күпернең озынлыгы 34,5 метр, ә киңлеге 9 метр тәшкил итә. Як-ягына хәвеф-хәтерләр булмасын өчен стандартка туры китереп, кысалар урнаштырганнар. Күпер төзүне База проект җәмгыяте үз өстенә алган. Ул һәр күпернең үзенең бар инде авырлыгы, ние бар, алар бөтенсе одинаково түгел, әйтәсем килә дә, алар приходится каждый күпердә үзенең вопрос решать. Монда сложность состояла в том, что не инде. Әйтәмеш, вот безнең күпер вписан на вираж. Анда получается односкатный у нас уклон, и там односкатный уклон булгач, не инде шунда авырлыклар булды инде. И икенче момент без не күперне обычно елганың үткәндә туры үтәбез под прямым углом, да, теге. Хәзер инде теге безнең угыл бар монда авырлык бар кергәч, шуңа күрә сложность булды инде. Икенче сложность шул инде безнең балкалар зур, һәр бер балка 48-50 тонна булды. Үзәнең шул Мәскәү областыннан тимер юлдан кайтып, Шимардандан шундан тиеп, монда хәтле сырап алып килде дигәндә менә шул монтаж ясаган икәндә. Менә шул сложностьтан ясаган теге. Вакыт эчендә эшләдегез, күп кеше көч куйды монда. Монда без башладык августның урталарында башладык инде эшкә, и июньнең шул 15-ләренә без битердек согласно контракт эшләрен битердек. Анда гетә уртача бер 10-15 кеше катнашканнар безнең. Шулай да гарантия күпме ягынча 50 ел. Ну безнең үзебезнең гарантия анда 8 ел бара. Без шул булса без за счет своих средств будем потом что-то там исправлять, да, 8 ел. А так не инде обычно межремонтный сезон, аларның межремонтный, әйтәмеш 30-40 ел булар тиешне. Менә сез безнең Саба районындагы күперләрне чистартып карап торасыз икән, шулар хакында әйтегез әле. Безнең районда там Саба районында где-то уртача 24-30 күпер бар.
Шул күперләрне без бөтенесен теге шул каралган эшләрне карап барабыз инде. Кыш көне карларны чистартабыз, себерәбез. Җәй көне себерәбез, пешәннәрне чабабыз, себереп торабыз инде. Буялса инде жубабыз инде, астарын чыгарабыз, чистартабыз, шөпләрне җыябыз. Менә шундый эшләр алып барабыз инде, күперләрне ел саен буйбыз. Бүгенге көндә ниләр белән шөгыльләнәсез? Кайда эшлисез? Без бүгенге көндә Саба районының Сабабаш дигән авыл эчендә яңа тагын бер күпер салып киләбез. Вот, тагын икенче күпер салып киләбез. Ул югары Утар дигән авылда, тоже авыл эчендә, урамда теге тоже яңа күпер булачагын ала бирсә көзгә таба. Тормышыбызда юллар һәм күперләр зур роль уйный. Аларның мөһимлеге бәхәссез. Безнең инде 2019 елда Кызылмиша авыл халкы өчен бик сөенечле вакыйга булды. Өр-яңа баштан базовый проект оешмасы Фәрит Ай җитәкчелегендә күпер булдырып чыкты. Безнең инде элекеге күпер моннан 40 елларлык төзелгән иде. Советлар Союз вакытында, Совет заманында ул бик тузган иде. Аның инде ремонтлаган саен основаниесе начар булганлыктан елдан-ел ремонт таләп итә, гел җимерелеп тора. Аннан соң инде йөк машиналары чыгу өчендәге особенно куркыныч иде. Шуңа күрә безнең җирле халык өчен бик зур куаныч булды. Монда инде безнең күпер шушындый заман таләпләренә туры китереп, мотор итеп, сыйфатлы итеп, киң итеп, бу инде автомагистраль шикелле шушындый уровеньда күпер төзелде. Безнең инде республика җитәкчеләренә, район җитәкчеләренә шушы күперне төзегән үзебезнең эшчеләргә бик зур итеп рәхмәт белдерәм, авыл җирлеге башлыгы буларак. Аннары нәрсә әйтәсе килә инде, безнең инде бу күпернең әһәмияте безнең инде шушы авыл җирлеге бөтен Миша буйларында урнашкан. Миша буй зур елга булып шутлана безнең җирлектә инде шушы елга буенча салынды инде. Аннан соң үзебезнең күрше тирә районнарга дагы бу күпер үзенең өлешен башкара инде. Чөнки безнең бу Кызылмиша авылында Теләче, Мамадыш, Күкмара һәм башка күрше районнарга хезмәт күрсәтүче Саба интернет мәктәбе бар. Ул инде халык телендә коррекцион мәктәп буларак билгеле. Шулай ук үзебезнең башка социаль үзәкләребез гөрләп эшләп тора. Балалар бакчасы, кибет, шулай ук инде мәдәният йортларыбыз. Безнең инде шулай ук Кызылмишәдә киек белән ике авылга бер балалар бакчасы, әтинәйләр балаларын шушы күпер аша садикка чыгара. Шушылай итеп без менән бик уңай якларын күрәбез. Тагын бер кат зур рәхмәт. Алга таба дагы күп еллар ышанычлы хезмәт итсен иде шушы күперебез. Бүген Кызылмиша авылы халкы зур шатлык кичерә. Күпернең гомере озын булсын диләр алар. Мәртәбәле күпер ачылу тантанасына җыелган халыкка Аллаһның рәхмәте, бәрәкәте, сәламе булсын. Инде шушы яңартылган дип әйтик. Күперсез яшелмәгән бит инде күптән, алдагы елларда да яңартылган күперебез озын гомерле булсын. ЮХИДИ хезмәткәрләре район куллануындагы юлларда иминлекне саклап, рейдларны көндәлек алып баралар. Бүгенгесе көндә республика буенча автобус, мобильник, тонировка операцияләре үз көчендә кала. Соңгысы буенча таләпләргә буйсынмаучыларны ачыклау максатыннан бу атнада безнең иҗат төркеме патруль хезмәте белән юлларга чыкты. Райла Галявина сөйли. Саба районы буенча көн сайын юл хәрәкәте дәүләт инспекциясының район бүлекчәсе инспекторларыннан һәм полиция хезмәткәрләреннән торган 5 экипаж юлларга чыгып, андагы тәртип кагыйдәләрен бозучыларны барлый. Бу көннәрдә республика буенча старт алган тонировка операциясының максаты машина тәрәзәләрен нормалардан тайпылып каралтучыларны ачыклау. Үз чиратында тимер атын текә итеп күрсәтәсе килгән руль артында утыручының бу капризы бик фаҗигале тамамланырга мөмкин. Бүгенге операциядә тонировканы ачыкларга дип тырышабыз инде. 2020 елда бүгенге хәтлек 74 тонировка беркетмә төзелгән. Шушы беркетмә төзелә безнең пункт 7.3 юл йөрү кагыйдәсе буенча, кодекс административного правонарушения буенча 12.5 часть 3.1. Аңа каралган 500 тәңкә штраф. Шуннан соң без шоферга тонировкасын, пленкасын салдырга тәкъдим итәбез. Тонировкасын салдырмаган чакта аңа 19.3
кодекс административного правонарушения боюнча протокол төле. Неподчинение сотрудника полиции законным требования әлеге материал китә судка. Судта я штраф салалар, я 15 тәүлеккә утыртып куялар. Тонировка белән артык мавыгып киткән йөртүче Соба үзәгендә тоткарланды. 19 яшьлек егет үзенең 9 машинасын кара пленка белән төреп куйган диярсең. Инспектор аның тәрәзәләренең яктылык үткәрүен махсус прибор белән тикшерде. Һәм ул 70%-ка кадәр каралтылган булып чыкты. Нормасы тонировканың каршы тәрәзәдә лобовой дип әйтгәндә анда 75% светопропускаемость булырга тиеш, а ян тәрәзәдә 70%. Шулай ук алдагы полоскадагы 14 сантиметрдан да күп булырга тиеш түгел. Бүген капканга эләккән бу йөртүчегә карата 500 сум штрафка беркетмә төзелде. Ул инспекторлар каршында ук тәрәзәләрен кара пленкадан арындырды. Бу тонировка инде күбрәк яшьләрдә күзәтелә, чөнки алар кичпәндә йөриләр, күбрәк инде аварияда шулар аркасында була, яшьләр аркасында тонировка ябыштырып, төнлә белән обзорныйсны каплый, шатларда күрмиләр, шуңа күрә аварияда була. Машинасының тәрәзәләренә яктылык үткәрүне киметеп, кара пленка каплату ниятенә кергән һәр шофер иң элек тиешле таләпләр белән танышсын. Һәм аның фаҗигаларын барласын иде. Зур югалтуларны штрафлар белән генә кайтару мөмкин түгеллеге көн кебек ачык. Республиканың Яшлар министрлыгыннан старт алган Яшлар вакыты, мөмкинлекләр вакыты автобусы бу атнада Соба районына килде. Август башында старт алган бу маршрут 45 районны кулачлау максатын куя. Әлеге десант районыбызның актив яшьләре белән очрашып, аларны ишетеп, зур хыялларын тормышка ашыру өчен үзләренә эшләргә планнар алып китте. Чираттагы хәбәр. Сабаның Сабантуй комплексына бүген яшьләр десанты килеп төште. Алар менә шушы яшьләр вакыты, мөмкинлекләр вакыты дип имзаланган автобус белән республиканың яшьләр министрлыгыннан старт алганнар. Бу автобус туры Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миннеханов ярдәме белән гамәлгә ашырыла. Аның пассажирларын уңышка ирешергә, хыялый идеяләрен тормышка ашырырга, урыннарда изге гамәлләр кылырга теләгән яшьләр берләштерә. Акцияны оештыручылар республиканың яшьләр берләшмәләре лидерлары һәм алар белән очрашырга Собаның 150 иң актив яшь егет кызы килде. Бүгенге көндә безнең төп максатыбыз безнең бу районыбыз яшьләрен туплау, алар белән әңгәмә кору, алар белән очрашу, аларның булган проблемаларын ишетү, аларның булган проектларын тыңлау һәм инде аларның безнең җитәкчелеккә карата, безнең дәүләтебезгә карата булган яшьләрнең фикерен ишетү һәм инде аларның шушы булган проектларын киләчәктә чынга ашырырга ярдәм итү безнең төп максат булып тора. Форум барышында Татарстан мөмкинлекләр территориясе белем бирү маркетын оештыру өчен мәйданчык булдырылды. Акцияны оештыручылар яшьләр өчен төрле квест уеннар, Татарстанда яшьләргә ярдәм итүгә кагылышлы күп кенә мәгълүмати чыгышлар әзерләгән иде. Чарада район җитәкчелеге дә катнашты. Район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов цифрлы мөмкинлекләр безнең киләчәгебез дип билгеләп үтте. Ул район яшьләрен активрак булырга һәм үзләре турында сөйләргә чакырды. Шул ук вакытта үзара тере аралашу турында да онытмаска өндәде. Моның буенча районыбызда көймә урыннан кузгалды дияргә була. Яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов бик тиздән Собада яшьләр үзәге бинасы ачылачагын әйтте. Инде безнең алдагы планнарны Соба үзәгендә яшьләр үзәге барлыкка китерү, бу шушы очрашу кысаларында яшьләр белән аның да булачак проектын сөйләшеп алу булачак инде. Яшьләр аны ничек тели күрергә, шушы аларның ихтияҗыннан чыгып, без инде шушы фикерләрне, шушы зданияны булдырганда истә тотачакбыз. Проектны оештыручылар билгеләп үткәнчә, акция районнарда яшьләрне кузгату ысулы гына түгел, аларны тормышка ашыру, сөйләү һәм ишетү ысулы да. Чараның кульминациясе безнең район киләчәк образы проект сессиясе иде. Анда район яшьләре үз проектларын тәкъдим итте. Алар төрле темаларга багышланган иде. Яшьләрнең ялы, экология, спорт, мәдәният һәм башкалар. Һәм без 10 проект яклаучысының өчесе белән аралашып алдык. Бүгенге форумда мин Соба яшьләр форумы дигән проект белән катнашам. Бу проектны безнең Соба яшьләр парламенты яклап чыкты. Мин аны яктым инде.
Бу проектның максаты шунда районыбызда актив яшьләрнең санын арттыру, волонтерлыкка игътибар итү, сәламәт яшәүне пропагандалау. Минем проектым социаль-психологический проект. Минем аның максаты яшьләрне физик яктан гына түгел, психик яктан да поддержать итәргә. Ни өчен менә бу катлаулы темага алынды? Нәрсәгә этәрде сине шушы темага алынырга? Чөнки мин үземдә яшәр булып торам, шуңа күрә үземнең дә бик күп проблемалар булу сәбәпле мин шушы теманы күтәреп чыгарга булдым, чөнки минем шикеллекләр бик күп. И аларга да психик ярдәм кирәк дип саныйм, шуңа күрә алдым шушы теманы. Бу көндә арабызда бик күп яшьләр арасында үз эшен ачарга теләгән яшьләр. Мин инде көтеп максатым шуларга булышу. Проектның исеме «Бизнес-клуб для старшеклассников» дип атала. Ничек эшне башларга, нәрсәдән тотынырга, бизнес-планнарны ничек төзергә, мероприятиялар үткәргә инде. Бизнес-планнарны чакырып, алар үзләренең советларын биреп, шулай итеп яшьләргә булышырга. Син үзең өйрәтүче булдыңмы? Юк. Именно шуннан килдеңме син бу эшкә? Үзең ничек өйрәндең? Мин үзем мине өйрәтүче булмады. Мин тотында үзем башладым. Шуның өчен үзем башлау, үзем бару бик авыр. Яшьләр куркып тора, үз эшен башларга. Килеп чыгар микән, килеп чыкмас микән дип. Аларның идеялары бер чакта күбрәк мотивация итә, күбрәк беләләр. И яшь вакытта аларның күбрәк эшләргә көчләре янып торалар, эшлибез дип. Шуның өчен аларга булышырга кирәк дип саныйм мин. Һәр проект экспертлар тарафыннан игътибар белән тыңланды. Бу сафта Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министры урынбасары Ринат Садыйковның да булуы җаваплылыкны һәм ышанычны арттырды. Ахыргы сүзне дә ул әйтте. Бүгенге көндә бу форумда тыңлап җибәрдек. Барысы да шуны хәтле мәгънәле, шуны хәтле масштаблы проектлар. Алар арасында да спорт буенча да, мәдәният буенча да, предпринимательство буенча да һәм башка темаларга алар нигезләнгән. Әмма бүгенге көндә безнең фикеребез менә яшьләр форумын, Саба яшьләр форумын үткәрергә дип менә ул проектны тормышка ашырга дип уйлыйбыз. Иң дулкынландыргыч мизгел алып баручылар 10 проект арасыннан берсен сайладылар. Ул Алина Валиеваның Саба яшьләр форумы проекты булды. Итогом конкурсного отбора в рамках проектной сессии признан победителем и имеет высокую социальную значимость для молодежи Сабинского района и получает, самое главное, поддержку. Проект Саба яшьләр форумы. Аплодисменты! Акция нигезендә бу проект Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре буенча министрлыгы тарафыннан тормышка ашыру өчен ярдәм алачак. Иң актив катнашучылар, оештыручылар рәхмәт хатлары һәм грамоталар белән бүләкләнделәр. Саба районы республикада спорт районы буларак билгеле. Елдан-ел яңа спорт объектлары да арта. Спорт белән шөгыльләнүче яшьләребез дә күбәя. Шушы көннәрдә Байлар Сабасында тагын бер спорт мәйданчыгы кулланылышка тапшырылды. Сабаның бәләкәч балалар бакчасы янында волейбол, баскетбол спорт мәйданчыгы ачыла дигәч, кичке сәгать 6-га бу тирәдә яшәүчеләр гаиләләре белән шатлыклы мизгелләрне уртаклашырга җыелдылар. Бала-чага тизрәк уенны оештыручы абый-апалары янына тупланды. Саба район мәдәният йорты хезмәткәрләре бик күңелле итеп бала-чага өчен уен оештырган. Уенда да катнашасың, бүләген дә аласың. Ә инде иң зур бүләк ул спорт мәйданчыгы. Районыбызда мондый спорт мәйданчыклары төзелеп, файдалануга тапшырылып тора. Аларның берсе дә буш тормый.
Ашық havadagi sport майданчығының ашылу тантанасында Татарстан Республикасы спорт министрі орынбасары Алмаз Мингулов һәм Соба муниципаль районы башлығы Рәис Миннихановлар катнашты. Ишеккә сузылган кызыл тасма киселгәч, бар да эшкә уздылар. Беренче туп өскә шиелде. Әле 1-2 ел элек кенә булмаган җирдә хәзер шундый матур урамнар, шундый матур биналар төзелгән урында бүген дә спорт мәйданчыгы ачабыз. Шундый үзгәрешләр ул беренчедән инде безнең президентыбыздан торды, Рустам Нургалиевич Михановна. Һәрбер районыбызда, һәрбер авылыбызда төрле программалар хәлгә килә. Безнең республикабызда 40-ка якын республикан программа төзелеш бар. Инде хәзер без карыйбыз бүген бер программа буенча төзелгән волейбол, баскетбол мәйданчыгы ачабыз. Ул көнне кич Соба яшьләре командаларга бүленеп уйнадылар. Аларны кызыксынып күзәтеп торган балалар һичшиксез бу мәйданчыкны үз итәчәкләр. Mühim деген шул шатлыклы фикерләр инде. Безнең коллектив көче белән эшләнгән районыбызда чираттагы спорт площадка бүген Соба халкына кулланышка тапшырылды. Ул инде безнең коллектив көче белән төзелгән бу безнең 8нче объект, шундый спорт площадкасы. Минем теләк бер генә бу спорт площадка белән буш тормасын ие. Монда яшьләр дә, олылар да, гомумән бөтен кеше килсен, ял итсен, спорт белән шөгыльләнсен ие. Узган көннәребез шундый яңалык хәбәрләргә бай булды. Атна информацион программасы шуның белән тәмам. Кичләрегез, ялларыгыз күңелле үтсен.